Шулман елгасы кушылдыгы шүплеккә әйләнгән. Габдулла Тукай исемен йөрткән рай яр буен сусымнар каплаган суы пычрак. Мәләкәс елгасы зарарлы шүпшар белән тулган. Елга суы сайыккан, төбен ләм баскан. Елганың озынлыгы 22 чакрымга сузыла. Хәзер биредә беренче чистарту корылмасы төзелеше башланды. Эшләр экология илкүләм проекты буенча үткәрелә. Вы посмотрите, видите, что творится везде? Вот ил какой. Анатолий Семякин Мәләкәс елгасы янындагы бистәдә туып үскән. Бу елганың матур һәм тулы сулы вакытын хәтерли әле. Анда балык һәм хәтта кыссалар да булган. Елга суының Йорганак аша ага башлаган күргәч, ул беренче булып чаң суга. Елганың иске үзәне сазлыкка әверелә башлый. Моның авыр нәтиҗәләргә китерәчәген чамалый. Трава, видите, все зарастает. Суда төрле үсемлекләр үсә, алар елдан-ел арта. Болай барса, тагын беренче елдан соң су бөтенләй калмаячак. Ул ширкиләр үчү өчен уңай сазлыкка әйләнеп бара иде. 22 километр озынлыктагы елга җирле халык өчен генә түгел, шәһәр эчендә мөһим дип саный Чаллы халкы. Кайчандыр ул су белән тулы була. Елганы буа белән буып куялар, су тегермәне ясыйлар. Мәләкәс Шулман елгасы кушылдыгы булып тора. Димәк, кечкенә елганың пычрануы экологик һәлакәткә китерергә мөмкин. Җирле халык башлангычы белән хәзер башкарма комитет елганы чистарту проектын әзерли. Шүпшарны җыеп кына калмыйча, төптән дә күтәрергә кирәк. Булар барысы да төгәл план һәм смета таләп итә. В прошлом году эту работу начали, провели все анализы. Без узган ел бу эшне башлап җибәрдек. Барлык анализлар уздырдык, су катламнарын тикшердек. Шуннан да проблема бик җитди. Су бик пычрак, төбелән белән тулган. Мәләкәс елгасы култыгын чистарту буенча проект әзерлибез. Шул ук вакытта киләчәктә елганы пычратуны туктату буенча эшләр бара инде. Быелның май аенда каршы яр буенда елгага кушылучы агым суларны фильтрлаштыру өчен чистарту корылмалары төзелеше башланды. Метровыми трубами здесь перемыкает на двухъярусные трубы, и затем через систему фильтрации уходит чистая вода в Каму. Төзелә торган объектның мәйданы 33 000 квадрат метрдан артык. Чистарту корылмалары территориясе 200 гектарга якын. Эшләр экология илкүләм проектының уникаль су объектларын саклау федераль программасы буенча алып барыла. Стоимость данного объекта составляет 200 миллионов. Әлеге объектның смета бәясе 200 миллион сум. Хәзерге вакытта безнең төп эшләр башкарылды. Мин бу объекттагы эшләрне вакытыннан алда тәмамларбыз дип уйлыйм. Бүгенге көндә барлык җиһазлар, бөтен коллекторлар куелган, төзекләндерү эшләре бара. Су ресурслары федераль агентлыгы исәпләп чыгарганча, чистарту өчен 250 миллион сум акча кирәк. Елганың шәһәр өчен тарихи кыйммәте бар. 2 гасыр элек ул шул кадәр тулы булган ки, җирле халык анда буалар ясаган, су тегермәннәре төзегән, ярда табылган акташтан амбарлар һәм башка хуҗалык корылмалары төзегән. Хәзер Мәләкәс елгасының яңа тарихы башлана. Фарис Мөхәммәтов, Гүзәл Зайнакова, Ленар Солтанов, Татарстан яңалыклары.